Октябрь кичләре хәерле булсын. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе һәр вакыттагыча бүген җомга кичендә атна информацион программасын карарга чакыра. Бүгенге чыгарылышта октябрьнең соңгы якшәмбесе автомобиль транспорты көне. Районыбызда балаларга һөнәри юнәлеш бирү, профориентация эшләре ничек бара? Теләчедә өлкән буын вәкилләренең спартакиадасы үткәрелде. Өченче көн Саба муниципаль район советының чираттагы утырышы булып үтте. Анда Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннаханов, Татарстан Республикасы буенча Россия Федерациясының федераль салым хезмәте идарәсе җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин, район башкарма комитеты җитәкчесе вазифасын башкаручы, башкарма комитет җитәкчесе урынбасарлары, оешма предприятие бүлек җитәкчеләре катнашты. Район советы регламенты нигезендә утырышның секретариатлары шулай ук яшерен тавыш бирү һәм аның нәтиҗәләрен билгеләү өчен санау комиссиясы сайлап куелды. Утырышның көн тәртибе буенча 3 сорау каралды. Беренчесе Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесен сайлау. 24 сентябрь көнне башкарма комитет җитәкчесе вазифасын башкару өчен конкурс игълан ителгән иде. 17 октябрь көнне конкурс комиссиясе утырышы булды. Конкурс нәтиҗәләре белән таныштыру өчен сессияда сүз комиссия рәисе урынбасары Альфред Габдрахмановка бирелде. Башкарма комитет җитәкчесенә үз кандидатураларын куйган Марат Кәримов һәм Динар Макановлар үзләре белән таныштырдылар. Җитәкчене сайлау буенча яшерен тавыш бирүне үткәрү өчен 15 минутлык тәнәфес игълан ителде. Аның нәтиҗәсендә бер тавыштан башкарма комитетының яңа җитәкчесе итеп Марат Рәшит улы Кәримов сайланды. Аны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов тәбрикләде һәм алдагы хезмәтендә уңышлар теләде. Икенче көн һәм өченче көн тәртипләре буенча Саба муниципаль районы башкарма комитеты юридик бүлеге начальнигы Альберт Миникаев чыгыш ясады. Ул Саба муниципаль районында муниципаль вазифаларны даими нигездә биләүче затларны иминиятләштерү тәртибе һәм шартлары турында нигезләмәне раслау хакында һәм район советының Татарстан Республикасы Саба муниципаль районының балик булмаганнар эшләре һәм аларның хокукларын яклау комиссиясе турында нигезләмәне раслау хакында 9 апрель 2024 елның 245 номерлы карарының үз көчен югалтуын тану турында сүз алып барды. Ике карарны да тулысынча кабул иттеләр. Теләче муниципаль район советында да чираттагы утырыш узды. Анда Теләче муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесен билгеләү турында мәсьәлә каралды. Утырыш эшен башлап җибәргәнче күңелле мизгелгә тукталып үтелде. Низамов крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Марат Харис улын туган көне белән котлап, рәхмәт хаты тапшырдылар. Җыелышта 22 Теләче муниципаль районы советы депутаты катнашты. Иң элек секретариат сайланды. Тавыш бирүне ачык юл белән оештыру карары кабул ителде. Утырышның көн тәртибендәге сорау буенча Теләче муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифасына кандидатларны карау комиссиясе рәисе Ирек Галиуллин чыгыш ясады. Район советы депутатлары бер тавыштан Илнур Хаҗинур улы Хамидуллинны район башкарма комитеты җитәкчесе итеп билгеләде. Илнур Хаҗинур улына җаваплы эшендә уңышлар теләделәр. Бу атнада автомобиль транспорты хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Армый талмый, көн дими, төн дими, ачы буранда да, кар, яңгыр яуганда да, бозлавык булганда да һәр вакыт игелекле хезмәттә юлда алар. Почта машинасында эшләүче Альберт Шаманов та үз эшен җиренә җиткереп башкара. Шоферның руль артындагы бер көне белән безнең иҗат төркемендә танышып кайтты. Саба район үзәгендәге 3 катлы зур бинада без 3 оешма, районара почта бүлеге, Таттелеком, Саба дулкыннары телерадио компаниясе бергә урнашканбыз. Бергәлектә көч дигәндәй без үзебезнең күршеләрнең хәлләрен һәрвакыт белешеп, аларның хезмәте белән кызыксынып торабыз. Шоферлар көне якынлашканда, Саба районара почта бүлегендә эшләүче шоферларның хәл-әхвалын да белешергә булдык. Почта таратучы машина шоферлары һәр иртәдә районара почта бүлеге начальнигы Рафил Захидуллин кабинетына җыелалар. Көндәлек эшкә старт шушы бүлмәдә бирелә. Альберт Шаманов почта машинасында 2003 елдан бирле эшләй. Үз хезмәтен яратып, зур төгәллек белән башкара ул. Яшьтән үк күңеле шофер эшенә тарта аның. Армиядан кайткач, армиядан кайттым да, аннан Теләчедә укыдым инде Дасафта. Шуннан китте беренче 85 елдан 1 сентябрьдә эшкә кирдем шофер булып. Сельхозэнергага инде, агропромэнергия инде вакытта. Шунда эшләдем 18 ел. Аннан соң менә шушы почтага кирдем инде эшкә. Башта завхоз булып кергән идем. Аннан соң акырынга шул шофер итеп күчерделәр инде почтага. Менә
Шуннан бері эшлим инде. Көн сайын район юлларын урап кайтырга туры килә аңа. Ә инде авылларга газета, журнал, посылкалар алып киткәнче, район үзәгендәге оешмаларга иң кирәкле документларны өләшеп чыга. МФЦ, социаль фонд, полиция бүлекләренә үтә дә җитди документларны вакытында илтергә кирәк ди ул. Җаваплы инде улай. Анда бит әллә сыйбатлы әйберләр килә, посылкалар килә, мәгълүматларны таратасың. Пенсия таратабыз инде без. Акча белән дә йөрергә туры килә инде. Хезмәттәшләре дә хөрмәт итәләр Альбертны. Машинасы һәрвакыт төзек, чиста, пөхтә булыр аның. Рейстан кайткач та хуҗа кабинетына бер сугылып чыгарга ярата ул. Көндәлек эшкә хисап тотмый, ярамый ди үзе. Рейстан кайттык. Аллаһка шөкер, машина исән сау. Шоферлардан башка күз алдына китереп булмый. Һәр көн аларның даими эшләренә башлана. Безнең инде водительләребез, шоферларыбыз Собада гына түгел, Балтачта, Арчада дагын бар. Алар бөтенесе дә үз вазифаларын бурыч итеп башкаралар. Һәрберсе алар абруйлы, дәрәҗәле шоферлар. Шулай ук менә әйтеп китәсем килә, аеруча безнең инде озак еллар эшләгән водительләребез бар. Альберт абый шуларның берсе. Аның һәр вакытта эшкә карата үз фикере бар. Һәр вакытта җитди карый үз эшенә, машинасы ялт итеп тора. Һәр вакытта төзек. Әгәр дәгән карап чыгасы җире булса, ул эштән соң да төшеп карарга мөҗит аны, ял көнендә дә төшеп карарга мөҗит. Аның өчен икенче көнне машина рейска чыгарлык булып торырга кирәк. Ул шуның белән дә аерылып тора. Эштән кайткач тагын ул гаражга кертеп куеп, тиз генә кайтып китәм дими, обязательно юып, сөртеп, чистартып гаражга кертеп куя. Икенче көнне ялт итеп торсын өчен машинасы. Собада гына түгел, Арчада бар водительләребез, Балтачта бар водительләр. Мин аларның барысындагын һәммәсен шушы профессиональ якынлашып килүче бәйрәмнәр белән тәбрик итәм. Аларга чын күңелемнән барлык изге теләкләрне җиткерәм. Эшләре төгәл булсын, барасы җирләре уң булсын, һәр вакытта да йөрисе юллары ак һәм сикәлтәсез булсын. Машиналары төзек булганда бергә матур иттереп эшләргә приятно һәм рәхәт. Мин аларга бик зур рәхмәтемне белдерәм. Бәйрәм белән хөрмәтле шоферларыбыз. Теләшенең киләчәк яшьләр үзәгендә Татарстан Республикасы махсус хәрәкәтләр ветераннары һәм запастагы чик буе гаскәрләре ветераннарының ватан сакчыларына багышланган күчмә музее эшли башлады. Республика буенча йөрүче мобиль музей белән һәр теләгән кеше таныша ала. Музейның максаты экспонатларны күрсәтеп, киләчәк буында туган илгә мәхәббәт, патриотик рух тәрбияләү. Экспонатлар арасында чик сакчыларының кораллары, киемнәре, хәрби хәрәкәтләрдә кулланылган кирәк-яраклар урын алган. Теләче районы чик сакчылары берлеге рәисе Рөстәм Расих улы Нуруллин һәм аның командасы Теләчедәге мәктәп укучыларына истәлекләрен сөйләде, экспонатлар белән таныштырды. Укучылар һәрбер экспонатны зур кызыксыну белән күзәтте. Балалар аларның һәрберсен кулларына алып карады, үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алды. Районыбызда берничә ел инде Саба бала һөнәр проекты уңышлы тормышка ашырылып килә. Кече яшьтәге балалар оешма предприятиеларга килеп, аерым һөнәрләр, аның нечкәлекләре, әлеге һөнәр ияләре белән танышалар. Шул эшләрдә үзләрен сынап карыйлар. Безнең Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе да бу проектта катнаша. Бу атнада без Шәмәрдәннең Теремок әкият балалар бакчаларына йөрүче сабыйларны кабул иттек һәм бездәге һөнәрләр белән таныштырдык. Һөнәрләр бик күп һәм мәктәпне тәмамлаганда бала сайлау алдында кала. Кайсы һөнәр яхшырак, кайсын сайласам дөрес булыр дип уйлана. Һәм районыбызда балаларга һөнәр сайлау юнәлешендә эш кече яшьтән үк башлана. Кече яшьтәгеләр өчен бала һөнәр проекты эшли. Ә инде 14 яше тулган яшүсмерләр җәйге каникул чорларында райондагы төрле оешмаларда эшкә урнашалар. Бала һөнәр проекты өчен оешма предприятиеларда махсус бүлмәләр җиһазландырылды. Җаваплы кешеләр билгеләнде. Балаларга түләү өчен махсус акча купюрасы бар. Бу атнада Саба дулкыннары телерадиокомпаниясындагы һөнәрләр белән танышу өчен Шәмәрдәндәге Теремок һәм әкият балалар бакчаларына йөрүче зурлар төркемнәрен кабул иттек. Иң элек балаларны журналист һөнәре белән таныштырдык. Ә шулай да балалар өчен иң мавыктыргычы тавыш операторы Илдус Әхмәтгалиев бүлмәсе булды. Эш процессы да кызу барды. Белгән шигырьләрне искә төшереп, аларны яздырдык, эшкәрттек, балаларга үз тавышларын ишеттердек. Ул балалар өчен бик мавыктыргыч булды. Шәмәрдәннең әкият балалар бакчасы
курсына йөрүчеләр безне әле тагын ялт итеп татарча шигырьләр сөйләүләре белән дә сөендерделәр. Балаларның татар теле буенча тәрбиячесе Алия Мустафина: "Без балаларның сөйләмен үстерүгә зур әһәмият бирәбез. Безнең балалар татарчада, русчада менә дигән итеп аралашалар", диде. Диктор, тавыш операторы, телеоператор һөнәрләренең үзенчәлекләрен дә балалар үз күзләре белән күрделәр. Үзләрен сынап карарга да мөмкинлек булды. Тәрбиячеләр үзләре дә бала һөнәр проекты турындагы фикерләре белән уртаклаштылар. Гомумән, бу проект әти-әниләр өчен дә кызыклы икән. Бездә 4-5 яшьлек балалар, зурлар. Алар бүген телевидение карарга килделәр. Аннары без бассейнга барабыз. Аларга бик ошады. Алар кайткач гаиләгә сөйлиләр. Нәрсәләр ошады. Балаларга бу яшьтә бик тә кирәк, бик тә кызык. Алар бездән сорыйлар. Балалар бакчасына кайткач, аларга бик ошый. Мондай экскурсияларга йөргәндә. Соба бала һөнәр проекты безгә һәм балаларга бик зур тәргеш булачак, балаларның профессияларында тәргеш булып тора. Балалар бик кызыксынып йөриләр. Әти-әниләр бик шат, бик рәхмәтле. Үзебез дә әти-әниләр дә районыбызның җитәкчеләренә шундый проект создавать итеп, балаларга шундый возможность биргәннәрне. Күп кенә предприятиеларда булдык, күп кенә станцияларда булдык. Менә бүгенгесен әйткәндә, телерадио станциясе Соба дулкыннарында балалар бик кызыксынып, үзләрен рольга кирип китеп, үзләрен шушы журналист профессиясында попробовали себя дип әйтәсе килә инде. Шигырь сөйләп, яздырып, сөенеп, кайда радио сөйлиләр, кайда телевидение күрсәтәләр. Белеп, бик күп информация алып китәләр шушы телерадио станциясыннан. Һәм дә әле без бүген бассейнга барып, аннан мәгълүматлар алачакбыз. Кайтып масштабны әти-әниләргә сөйләп, әти-әниләр килеп сораулар алып, нәрсә күрделәр, фотоотчетлар җибәрәбез. Яңадан проектлар эшләп күрсәтәбез балаларга, фотоларын күрсәтәбез үзләренең. Бик сөенеп сөйлиләр алар. Балалар бик теләп сорауларга җавап бирде. Һәрберсен үз күзләре белән күрү, үз куллары белән тотып карауда аларга бик ошады. Иң активларга барыслар тапшырылды. Районыбызда бер-берсен хөрмәт итеп, пар канатлы булып яшәүче үрнәк гаиләләр бихисап, озак еллар бергә бер сукмактан атлап, тормышның ачысын төшесен бергә иңнәрендә күтәреп, шатлыкларны уртак итеп яши белү үзе иң зур бәхет. Шул ук вакытта зур хезмәттә. Олы Шыңар авылында яшәүче Равил абый һәм Дания Хаҗиевлар да инде менә 67 ел гаилә йөген бергә тарта. Һәм бүген алар бәхетле әти-әни, әби-бабай. Сюжетыбызны 28 октябрьдә билгеләп үтеләчәк Халыкара әби-бабайлар көне уңайыннан кабатлап бирәбез. Раул абый белән Дания апа Олы Шыңар авылының иң өлкән пары. Алар әле бүген дә гаилә җылысын саклап, бер-берсенә ягымлы караш бүләк итеп, икесе бер сүздә булып, бер-берсенә авыр сүз әйтми генә булганына шөкер итеп, тыйнак кына Аллаһы Тәгалә биргән гомер йомгагын сүтәләр. 1959 елның августында кавыша алар. Ит тирәсендәге бөтен эшләрне дә бергәләп башкаралар. Яшьлекләрен, табышкан, кавышкан вакытларында бүгенгедәй хәтерлиләр. Дания апа тумышы белән югары Симет авылыннан, Раул абый Шыңарда туып үскән. 3 ел Үзбәкстан якларында хезмәт иткән. Армиядан кайткач, ике Шыңардан колхоз илән калган булган. Ике Шыңардан 20 кеше җибәрделәр инде. Шунда турып кисәргә, агачны бергә байтырга. Симеткә җибәрделәр сезне. Көн эшләп өчен. Шунда турып килгәндә, Аллаһыда. Узак йөрдегезме соң? Очрашып. 3-4 ел булды ахыры. Җидене бетерүгә алма бакчасына эшкә кирдек. Анда җаным чиләк карлыганнар җыйдык, Викторияләр җыйдык. Анда эш күбие. Бия бакчасыннан бия электегәнмән биясе буладыр бит. Шул биядән унар киянтә су сибә торганы шул карлыганнарга алма бакчасына Викторияләргә. Ондагы күңеллелек, Аннары әни авыртты Безнең абыйны алып 32 елгы безнең абыйны алып киттеләр Фузуга. Апай 29 елгы аны да алып киттеләр Фузуга. Әни авырта.
Хәзер минем иптәшләрем бөтенесе кайсы Магнитогорскига, кайсы Казанга бөтенесе китеп беттеләр име. Әни мин генә калам бит инде авылда дидем. Кызым мине ташлап син китәсеңмени диде. Шуннан мин авылда калдым шулай итеп. Аннары кыш көне инде ашлык сис тарттык инде авылда. Симәнәгә шулай итеп эшләдек инде. Аннары шул кич утыруларга йөридерик инде. Лагыйлар шундый күңелле инде. Анда җыр, бию, гармон. Төннәр буе бүген бер кешедә утырырык, бер кешедә. Безнең заман бик матур булды ул. Аннары җәй көне уен. 3-4 җирдә уен буладыр. Күңелле инде, күңелле. Аннары безнең әти дә сугыштан кайтты, Аллага шөкер. Бабай килә инде, һаман минем җаңа килә инде, килә. Бу яшь вакытта. Яшь вакытта, уеннарга килә инде. Минем җиргән җегет тә бар әле. Ул әйтә икән инде, кызларга ышанмыйм мин моннан соң дип. Шулай итеп бабайны ышатканмындыр инде. Насип булган. Гармоннар белән, кашуткалар җигеп, 4 ат белән мин алмага килде. Анда Симетнең бөтен кешесе кайсы бакчадан карый, кайсы урамга чыкты, мине узаталар. Аның энесе бар, Рифкат исемле, гармончы. Менә шул гармонны сызып, тырып, җиппәреп, авылдан чыгып киттек име. Күңелле вакыт. Шулай итеп кайтып кирдек Шыңгарга. Икесе дә колхозда озак еллар төрле эшләрдә эшләп лаеклы ялга чыгалар. Гаиләсен туендыру өчен Раул абый итек басу белән дә шөгыльләнгән. Берсеннән берсе уңган 4 кызга һәм 1 улга гомер биргәннәр. Кызлары һәр кайсы тормышта үз урыннарын тапкан. Кече уллары Илфар үз янәшәләрендә. Балаларны үстердек инде, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Берседән башка китермәделәр инде, кайгы китермәделәр. Тату булдылар җаннарым. Казанга китеп эшкә урнашты. Олы кызым Фидәния яным тегүче булды. Әле һаманда пенсиягә чыкса да, әле һаманда тегү тегә җаныкаем. Һаманда эшлиләр. Кайда торасың анысы? Казанда. Теләшәгә матур итеп ис алдылар кызым. Күрәчәгең булса менә аларныкыда. Безнекеннән дә артык инде. Тагын инде бәләкәй кызым да теләшәдә бит инде минем. Алсу исемле төпчек кызлары сәнгать юлыннан киткән. Башта Түбән Кама театрында, аннан соң тормыш иптәше Олег белән Галиәскәр Камал театрына кайтып эшлиләр. Бүген ул дин юлында. Дания апа бик уңган, пөхтә хуҗабикә. Әле бүген дә йорттагы тәртипкә, матурлыкка исен китәрлек. Ул өйдә үсүче гөл чәчәкләрнең исәбе хисабы юк. Алары да берсеннән берсе матур. Әнә шул матурлык, самимилек аның күңелен дә матур, гади һәм ачык итә. Көннәрен, гөлләрен тәрбияләп, 5 вакыт намаз укып, Аллаһы Тәгаләгә сыенып, тауык бикәләре белән әвәрә килеп үткәрә ул. Күңеле дә шигъри җанлы аның. Аллаһыма рәхмәт укый. Каршы алам һәр көн таңнарны. Бәхетлемен үз күзләрем белән күрүемә якты дөньяны. Зәңгәр күктән безне сөендереп, Кояш сипсә җылы нурларын. Бәхетлемен шушы минут мизгелләрдә тоям кебек әнкәм назларын. Шишмә якын су буенда тыңлыймын мин аның тавышын. Иман нуры өстәп күңелләргә яңгыраган азан тавышын. Раул бабай да тик утырмый. Узак еллар хуҗалыгында ат асраган. Бүген куяннар үстерә. Аларны улы Илфар белән бергәләп тәрбиялиләр. Әле һаман да балыкка йөри. Бик күңелле. Бөтен дөньяны онытып утырасың шунда. Менә ничәшәр балык алып кайтасың соң баргансың? Төрлечә була, буш кайсынан көннәрдә була инде. Шулай була, булмаса юк дип китәсең инде. Бер гадәттән гайш. Күбрәк нинди балыклар тотасың инде? Нинди балыклар yüzә сезнең елгаларда? Бездә монда төрле балык бар инде. Шуксан да бар, алабуга да бар, карп та бар. Шабаклар, төрле вак балыклар да күп инде, аларның исемнәрен дә белмим, кайсыларга шулап кайтасың инде.
Әле йортта атта асрагансыз име? Atlı kubas, kubas soran bir 40 yıl asırgan. Yani 2 güne yapıttı. Ve bakışası koladık indi başlarak. Йортта ярдәмче булды инде, шулаймы? O iyi yaxşı indi. Sen saflı balası olmadı. Uzun saflı balası olmadı bu barında. Ortalık politikası kuyunanın. Шөкер, өлкәннәр бүген ялгыз түгел. Балалары, онык-оныкчыклары яннарына кайтып, хәл белеп, өйдәге эшләрдә булышып торалар. Кызлары Гөлүсә исә гелдә янәшәләрендә, уллары Илфар да олы ярдәмчеләре. Рәхмәт әтиәнигә, исән саулар булсыннар, исән сау яшәсеннәр, бергә яшәрбез дип өмергә итеп ышанам. Монда постоянно диярлек инде мин. Инде яз көне кайтам, без көне bütün bakşağa yeşil şeyler tutabız. Urdeler, şübiler üstürebiz. Biz büyük bakalım. Allah'a şükür. Hediyenilerimiz isen sağ. Biz kaytkada yürüyoruz, yaktı, yolda şeylerimiz aşık. En iyi kişi de o acileke yürüyeli. Bunda bakşa tuturup Victoria'lar oturdu. Mişe bu yana kaytıp görmeydi o. Mişe bu yana kaytıp görmeydi. Gümbede ciyerek. Etiyenilerge de isenlik, sağlık, selametlik dilim, dağın aldığa tabada şulay motor itip yeşik birge. Yeniler etiler bulganda biz bik baxatlı. Әйе, Хаҗиевлар бүген үзләрен бик бәхетле әти-әни генә итеп түгел, онык-оныкчыклар сөйгән, аларның чын мәгънәсендә рәхәтен дә күргән әби-бабай итеп тә хис итәләр. 9 оныклары, 11 оныкчыклары бар аларның. Баскан сайын сөйінем. Баскан сайын шükür ana кылам. Biz Allah'ın биргәненә şükür урын эшләрендә ятмыйбыз бит әле. Йөреп торабыз бит әле. Бабаем да йөреп тора бит әле. Дип сөйінем. Аннары берсе шалтырата, әле берсе шалтырата. Оларга тагы сөйінем. Әле bir малайыбыз, онығыбыз Үзбәкстанга барып, беренче урынны алып кайтты, көрәшеп. Аңар жаным күгем белән сөендем инде. Аллага шөкер, бүген көндә бик рәхәттә яшибез. Оныкларым, балаларым бөтенесе исән сау. Ничә балалар? 9 онык бар, 11 оныкчык бар. Инде минем оныкчыгым да тормышка чыкты. Аллага шөкер. Сөйүнеш. Оларга исәнлек, саулык телим, баскан сайын. Балакайларым исән сау булыгыз, исән сау яшәгез, тыныч булыгыз. Безне утка суга сала күрмәгез. Һәр кемгә шулай бәхет. Иләргә кайткач, алар өйгә кайтып тулсалар, минем аяк җиргә тими. Гел мин ошып йөрим. Шундый шатланам мин кеше кайтканны. Шундый куанам мин аларга. Bütün kişiге de исәнлек, саулык бирсен, тыныч тормышлар бирсен, безнең кебек рәхәтләнеп, матур тормышларда яшәсеннәр, озын гомерләр бирсен әйе. Безгә шулай озын гомер биргән хәзрәтләр. Алар шулай яшәсен инде матур итеп. Һәр кемгә ихтирам, хөрмәт белән якын итеп дәшүче, күңелләре якты, чиста Раул абый белән Дания Хаҗиевларга кичергән гомерләре, хезмәтләре, игелекле балалары өчен рәхмәт әйтәбез. Диңгез кебек шаулаучы тормыш дулкыннарын иярләп, бернигә дә карамыйча, мәхәббәтләрен, гаилә ныклыгын саклап, матур итеп яши алар. Шиксез шөкер, Субханалла. Хәзер спорт турында, җәмәгать эшләрендә дисеңме, сәнгатьтәме, спорттамы, өлкәннәр һәр яклап үрнәк булып тора. Ел сайын өлкән буын вәкилләре арасында Теләчедә 3нче буын исем астында спартакиада үткәрү матур гадәткә керде. Шушы көннәрдә Батыр спорт комплексына авыл җирлекләреннән ветераннар җыелды. Чараның ачылышында район башлыгы Айрат Фатхуллин өлкән буын вәкилләренә рәхмәт сүзләрен җиткереп, бәйгедә уңышлар теләде. Өстәл теннисы, шашка, эстафета, дартс, волейбол уеннары үткәрелде. Шулай ук ГТО нормативлары элементлары кертелгән гомуми физик әзерлек нәтиҗәләре дә исәпкә алынды. Спартакиада өлкән буын вәкилләренә үзара аралашырга, ял итәргә мөмкинлек бирә. Бу көнне алар спорт мәйданын гөрләтте. Район ветераннар советы җитәкчесе Рәис Захидуллин чараны оештыруда ярдәм иткән эшмәкәрләр Ирек Исмәгыйлов һәм Василә Федоров
Кудроваларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Мондый чараларның зур әһәмияткә ия булуын ассызыклады. Бәйгедә Теләче авыл җирлеге командасы 1нче урынга лаек булды. 2нче урында Үзәк, 3нче урынга Алан авыл җирлеге өлкәннәре чыкты. Бүгенгә дип әзерләнгән яңалыклар менә шулар иде. 26 октябрь шоферлар машина йөртүчеләр көне. Автобус, трамвай, троллейбус, йөк транспорты һәм такси йөртүчеләрне, машина йөртү таныклыгын яңа алганнарны һәм гомумән үзләренең гомерләрен машина йөртүгә багышлаучыларны һөнәри бәйрәмнәре белән тәбриклибез. Һәркемгә дә имин юллар насыйп булсын. Без сезнең белән бүгенгә сау булашабыз. Кичләрегез, алда көтелгән ялларыгыз файдалы, тыныч һәм күңелле үтсен.